Озон сөйлей. Туган телне сөюче кадерле дуслар. Сезне тел күрке сүз дигән тапшыруларга чакырабыз. Бүгінгі тапшыруыбызның бірінші сәхифәсендә сезнең сорауларыгызны истә тотып, телебездәге ике гыйбарәнең ничек барлыкка килүен һәм нинди мәгънәләр аңлатуын ачыклап китәбез. Койрык бозга кату. Татар теленең аңлатмалы сүзлегендә күрсәтелгәнчә, бу гыйбарә берәр кешегә яки урынга ихтыярсыз бәйле булу дигәнне аңлата. Килеп чыгыш ягыннан бу гыйбарә халкыбызның Төлке белән Бүре исемле әкиятенә бәйле. Хәйләкәр төлке бер балыкчының балыкларын урлап, бер пишән кибән өстенә менеп бик тәмләп кенә ашап ятканда, моның янына аш бүре килеп чыга. Төлке балыкларны үзе тоткан дип ышанып, бүре ялына ялвара башлый. Миңа да иретчәле, мин дә барып тотыйм әле ди. Әнә тегендәрәк кенә бер бәке булыр ди төлке. Әгәр ул әз-мәз генә катса, аякларың белән бозны ваткала да, су эченә койрыгыңны төбенә хәтле чумдырып тык та утыр. Үзең бер дә кыймылдама, юкса балыкларны куркытырсың. Шулай тик кенә утырсаң, койрыгыңның һәр бер тик йыны сайын бер балык ияреп чыгар ди. Бүре төлке өйрәткәнчә бәке кырыена бара да, койрыгын төбенә хәтле суга тыгып бер дә кыймылдамыйча озак кына утыра. Бер вакыт койрыгын судан алмакчы булса, һич тә урыныннан кузгата алмый. Бәй, озаграк тордым микән нисең, балыклар чамадан күп эләктеме әллә дип тарткалана йылкына башлагач кына эшнең нәрсәдә икәнен аңлап алган. Койрык бөтенләй бозга каткан ди. Таң аткач, кешеләр бүрене кыйнап үтереп, тиресен тунап, базарга чыгарып сатканнар ди. Сим-сим, аш ишекне. Бу гыйбарә телебезгә Гали Баба һәм 40 карак исемле әкияттән кергән. Әкият герое Гали Баба урманнан утын ташып, шуны сатудан килгән акчага көн күрә. Бер көнне урманда йөргәндә ул очраклы рәвештә юлбасарлар мәгарәсе янына килеп чыга. Шул вакыт мәгарәгә юлбасарлар үзләре дә кайтып төшә. Аларның атаманы Сим-сим аш ишекне диюгә, мәгарә ишеге ачылып та китә. Гали Баба бу хәлләрне бер читтә пысып күзәтеп тора. Юлбасарлар талап кайткан малларын калдырып, яңадан кәсепкә чыгып киткәч, ул әлеге тылсымны сүзләрне әйтеп мәгарә эченә керә, аннан үзенә җитәрлек кадәр байлык алып, факирлектән кутыла. Сим-сим аш ишекне гыйбарәсе нинди дә булса берәр каршылыкны җиңеп чыгу, яисә берәр сырны чишү өчен ачкыч мәгънәсендә кулланыла. Менә шагыйрь Зөлфәтнең Йөрәкләрдә үлмәс дастан поэмасыннан бер үрнәк. Бөек мәңгелеккә тәрәс чиртсен кеше. Гади гына әйтсен, аш ишекне сим-сим. Яшә тылсымлы сүз, шаян хыял кызы, әфсен төфсен. Ә хәзер филология фәннәре докторы профессор Вахит Хакыйфның Совет чорында әдәби телебезнең тагы да үсеше һәм камилләшүе турында чираттагы әңгәмәсен тыңлагыз. Без инде моңа кадәр яңа иҗтимагый шартлар туу нәтиҗәсендә телдә барлыкка килгән үсеш үзгәрешләргә тукталып үткән идек. Күргәнебезчә, Совет чорында телдәге сүзләр һәм башка чаралар үзләренең кулланылу җирлеген киңәйтәләр. Яңа мәгънә төсмерләренә ия булалар. Телдә төрле яклап үсеш һәм нормаларның халык сөйләме нигезендә тагын да ныгуы күзәтелә. Нәтиҗәдә сөйләмнең аерым төрләре, стильләр дә яңа үзенчәлекләр белән байый.
Аларда да яңарыш күзәтелә. Булар барысы да үз чиратында әдәби телнең гомуми үсешенә дә зур йогынты ясый. Бу аеруча матур әдәбият, публицистика, газета, журнал һәм фән телендә киң чагылыш таба. Матур әдәбият әсәрләрендәге сәнгатьле сөйләм мәсьәләләренә тукталып карыйк. Совет чорында художестволы сөйләм телнең киң эчке мөмкинлекләреннән файдаланып гаять зур үсеш ала. Анда күп төрле сурәтләү алымнары кулланыла, стиль чаралары сөйләмне байытуда һәм мәгънә ягыннан киңәйтүдә әһәмиятле урын тоталар. Сүзләрнең күчерелмә мәгънәләре дә, синонимик мәгънәдәш сүзләр дә фикер ачыклыгына, югары яңгырашка ирешүгә ярдәм итәләр. Күп сүзләрнең ичке җигәре арта. Аларда чорның кайнар сулышы, җиңүле адымы һәм төрле үзгәрешләре чагыла. Сәнгатьле сөйләм аеруча үзенең югары яңгырашы, хисләргә, кичерешләргә бай булу белән аерылып тора. Кайбер мисаллар. Куе таллар, карлыган куаклар белән бизәлгән әрәмәлеккә барырга туры килсә, бырмаланып аккан елгага 1 минут күзеңне сал. Түбәнгә таба аргылган карашкыл дулкыннар, кичкенә йомышка кисәкләре үткәннәреңне исеңә төшерерләр. Төпсез киләчәк турында тирән уйга чумдырырлар. Фәхри Әсгать. Мин үзем шулай берничә тапкыр кыл исендә генә калдым. Шушы минутларда ни уйлавымны, нәрсә теләвемне һич белмим. Хәтерләмим. Акылым тәмам сүнгән иде. Шулай итеп, кыска гына вакыт эчендә безнең йорт ике кулсыз торды да калды. Еллар авыр иде. Лай шулпасын шактый ишәргә туры килде. Әмирхан Юники. Ул утырган җиреннән сынган гел кебек сыгылып төште. Фатих Хөсни. Без әле һаман да шул татлы тыйгылар йогынтысыннан айный алмыйча, ниндидер бәхетле очрашулар көтеп, хыяллана идек. Бу матур табигать эчендә яшерелгән тәмле серләр тагын да тирәнрәк булып тыйыла башладылар. Мирсәям Мир. 30лап бала сәкедән кыйлган борчак шикелле күпер астындагы тирән карга сикереп чумдылар. Мөхәммәд Мәһдиев һәм башкалар. Матур әдәбиятта язучыларның үзләренә генә хас сөйләме, халык теле, әдәби тел үзенчәлекләре белән бергә кушылып, гомум тел хазинәсен тагы да байталар. Иҗтимагый публицистик әдәбиятның, газета журналларының лексик, стилистик ягы да киң үсеш ала. Аларда иҗтимагый политик төшенчәдәге сүзләр, халык сөйләү теле, алынмалар хисабыннан гыйбара. Бу кайбер яңа сүзләрнең еш кулланыла башлавында һәм сүз тизмәләренә салуында да ачык күренә. Мәсәлән, җәмәгатьчелек, оешма, хуҗалык, юксыл, коммунар, колхоз, совхоз, комсомол, совет, район, радио, кооперация, хезмәт иясе, авыл хуҗалыгы, социалистик төзелеш, 5 еллык план, культурлы ял, совет аппараты һәм башкалар. Сөйләмдә мондый лексик берәмлекләрнең үзләренә генә хас мәгънә үзенчәлекләре барлыкка килә. Составында бер үк сүзләрне туплаган тизмәләр күпәя. Мисалга кызыл сүзе белән бирелгән әйтелмәләрне күрсәтеп үтүдә җитә. Кызыл такта, кызыл армия, кызыл өмә, кызыл байрак, кызыл партизан, кызыл командир, кызыл каһарман, кызыл юл, кызыл йолдыз, кызыл гаскәр. Сөйләмдә теге яки бу сүзне дөрес куллану, аны мәгънәгә төгәл китерү совет чоры тел культурасында иң төп таләпләрнең берсе булып китә. Стилистик камиллек, нормаларның үсеше шыма гына бармый. Ул төрле юллар үтә. Әдәби телдә сүзнең урнашып китүе өчен билгеле бер вакыт аралыгы да кирәк була. Ипләшү һәм киң кулланылышка кереп китү нәтиҗәсендә сүзләр төрле үзгәрешләргә тартылалар. Һәр сөйләмнең эчтәлегенә ярашып, башка мәгънә тисмерләре белдерүгә күчәләр. Әдәби телдә халык сөйләменнән алынып, төрле төшенчәләр белдерергә ярдәм иткән яңа сүзләр һәм сүз тизмәләр аеруча игътибарны үзләренә җәлеп итә. Баштарак әле нормалашып киткәнче, алар гомум кулланылышта сыналу юлын үтәләр. Шул процесста андый сүзләрнең кайберләре үзгәрергә, башка сүзләр белән алмаштырылырга да мөмкин. Соңга таба инде алар әдәби тел байлыгы булып китәләр. Мәсәлән, 20нче елларда шактый киң таралган катышмаучы сүзен вакытлар үтү белән битараф, бер якка да кушылмаучы сүзләр алмаштыра. Шулай ук күп хезмәт күрсәткән тизмәсе бер сүз ат казанган сүзе белән белдерелә башлый һәм нормалашып китә. Мондый күренешләрнең кайберләре язучыларның индивидуаль стиле белән дә бәйләнгән. Совет чоры матур әдәбият әсәрләрендә һәм публицистикасында парлы сүзләрдән файдалану мөмкинлеге дә бик нык үсә. Мәсәлән, аң белем, туфан ташкын,
хатын-кыз, жир булын, сібіркі тырма, ияршінлік юлаушылық, юғарылық түбәнлік, оқу-оқыту, язу-кисәту, ішчі крестьян, инженер-энергетик һәм башкалар. Жанлы сөйлем үзенчәлекләренең киң кулланылуы нәтиҗәсендә сөйләмгә айрым урынчылык белән бәйләнешле күп сүзләр үтеп керә. Аларның кайберләре бердәм нормалар рәтенә күчә, икенче бер өлеше диалектизмнар булып кына кала. Мәсәлән, чага, бала, ярдәмче мәгънәсендә. Мөеш, пычмак, жуа, кырсуганы, ярынгә, киләсе елга, дөрен, бер юлы һәм башкалар. Совет чорында фән телен үстерүгә, аны халыкка якынлаштыруда зур эш башкарыла. Башта гыйльми үзәк алында торган иң әһәмиятле бурычларның да берсе шул була. Халыктагы тел байлыгы, фәнни әсәрләр өчен нигез итеп алу төп максат итеп куела. Мәсәлән, физика, математика, астрономия фәннәрендә еш кына телнең үз мөмкинлекләренә мөрәҗәгать ителә. Йөз, сызык, үлчәү, кыр, кабырга, пычмак, тигез, кимүче, киметүче, күләм, яссылык, катылык, авырлык, озынлык, ераклык, юнәлеш, җисем, дәлил, шиксезлек, вакланма, тигезләмә, үзлек һәм башкалар. Тимер, алтын, көмеш, инҗе, терекемеш, бакыр, кургаш, күкерт, сөрмә, таш күмер, чакма таш, кым таш, әчетмә, иремә, катнашма, силте, каты су, бар басымы кебек сүзләр химия фәнендә дә киң кулланыла башлый. Биология фәненә караган сүзләр арасында халык теленә нигезләнгәннәре бик күп. Моңа калкан, ылыс, ылыслылар, җепсел, сулык, күзәнәк, ут чәчәк, тымшык, камыл, ашлык, суыткыч, чәчәкчел кебек сүзләрне алырга була. Революциядан соң бу үзгәрешләр белән бер рәттән аеруча фән телендә алынма сүзләрнең кулланылышы турында да сөйләп үтәргә кирәк. Элек бу катлам гарәп-фарс сүзләреннән торса, совет чорында исә рус һәм көнбатыш Европа телләренә нигезләнә. Соңгы 50-60 ел эчендә алынмаларның күбесе көнбатыш Европа телләреннән кергән. Аларның барысы да диярлек татар теленә рус теле аша керә. Мәсәлән, комбайн, трактор, транспарант, экскурсия, транзит, интеллигенция, легенда, лектор, мотор, меридиан, магистраль, пафос, азарт, массив, махинация, негатив, эпоха, фураж, таблица, силус, сорт, талант, транспорт һәм башкалар. Шулай итеп, яңа чорда алынма сүзләрнең характеры үзгәрү һәм аларның кулланылышы татар халкының рус Европа культурасына омтылышы, яңа төшенчәләрнең барлыкка килүе һәм аларны белдерү зарурлыгы белән дә бәйләнгән. Чыгышыбызны башкорт тел белеменә зур өлеш керткән профессор Җәлил Киекбаев сүзләре белән төгәллисе килә. Ул булай дигән иде: татар телендә ике төркем интернациональ сүзләр турында сөйләргә мөмкин. Беренчесе Европа цивилизациясе, икенчесе Көнчыгыш цивилизациясе аша килеп кергән интернациональ сүзләр. Татар теле һәм татар иле территориаль яктан иң җайлы җирдә урнашкан булган. Татар иле дөньядагы ике зур цивилизацияның, ягъни Көнчыгыштан борынгы Иран гарәп, ә Көнбатыштан соңгарак Европа цивилизациясының килеп очрашкан урынында булган. Татар халкы бу цивилизацияның икесен дә тартынмыйча үзләштергән. Һәм әйтергә кирәк, башка төрки халыклары арасында Европа цивилизациясе иң беренче булып татарларга килеп кергән. Татарларда капиталистик мөнәсәбәтләрнең, бигрәк тә сәүдә капиталының иртәрәк үсеше исә Европа цивилизациясын үзләштерү белән бергә барган. Шул сәбәпле төрки халыклары арасында татарлар моннан 100 еллар элек үк инде Россиядә экономика һәм культура җәһәтеннән иң алга киткән милләткә әверелгән. Бу хәл үз чиратында татар әдәбиятының һәм сәнгатының Европа культурасының үрнәге белән үсешенә, татар теленең башка төрки телләргә караганда иртәрәк фәнни яктан эшләнә башлауына сәбәпче булган. Исемнәр бакчасында. Татар халкы арасында әле безнең көннәрдә дә Яманов, Ямансаров, Ямантаев, Яманчурин кебек фамилияләрне очратырга туры килгәли. Аларның этимологиясын ничек аңлатырга соң?
Кешегә нинди дә булса начар гадәте өчен яман кушаматы тагылып, тора-бара шул фамилия булып әверелгәнме? Әлбәттә, мондый ихтималлыкны да бөтенләй инкар итеп булмый. Алайда, әлеге фамилияләрнең төп чыганагы итеп, борынгы йола исемнәрен санау дөресрәк булачак. Профессор Гомәр Саттаров язганча, элекке заманнарда төрки халыкларда яңа туган бала янында явыз кешеләрне китермәү, аларны куркыту максатыннан чыгып, ир балага яман исемен яки яман компонентлы башка берәр кушма исемне бирү йоласы булган. Татар халкында шушы йоланың бер формасы мунча исемнәре 19-нчы йөзгәчә сакланып килгән. Мунча исеме балага аны беренче мәртәбә мунчада юган вакытта бирелгән. Халыкта тел галиме Рифкат Әхмәдьянов аңлатканча, мунча ияләре үз балаларын кеше балаларына алмаштыралар имеш дигән шомлану яшәгән. Шунлыктан мунча ияләрен алдау, аларны куркыту өчен балага тискәре мәгънәле исем кушканнар. Мунча исем белән баланы гадәттә 2, иң күбе 6 айгача атап йөрткәннәр. Аннан аңа чын исем биргәннәр. Әмма аерым очракларда мунча исеме баланың гомерлек исеме булып та калган. Без бүген татар исемнәре сүзлегеннән ю һәм я хәрефләренә башлана торган исемнәр белән танышабыз. Элекке йола исемнәреннән тагын юл компоненты катнашкан исемнәр игътибарны җәлеп итә. Аларның бер ишләре, мәсәлән, юл бакты, юл бирде, юлда сәфәр вакытында туган балаларга кушылган. Тик күпчелек очракларда юл сүзе тирәнрәк мәгънәдә, гомер юлы мәгънәсендә кулланылган. Менә бер-ике мисал. Юламан. Гомер юлы аман, имин булсын мәгънәсендә. Юл булат. Ир баланың юлы, гомере, булат кырыч кебек нык булуын теләп кушылган. Шундый ук мәгънәгә юл тимер исеме дә ия. Юллы бай. Баланың гомер юлы озын һәм бай булсын дип теләү исеме. Юл гуш. Юл һәм хуш сүзләреннән ясалган. Гомер юлы хуш булсын мәгънәсендә. Язма чыганаклардан күренгәнчә, бу исем 15-16 йөзләрдә актив кулланылышка ия булган. Хәзер Юл Гушев, Юл Кушев, Юл Хушев кебек фамилияләрдә саклана. Юллаш, юл ише, дусты, гомер юлында булышчы, ярдәм итүче. Мәгънәсе белән моңа якын булган юлдаш исеме әле хәзердә кулланыла. Юл таң. Юл һәм таң сүзләреннән тора. Бала таң кебек якты гомердә булсын дигән теләкне гәүдәләндерә. Балага озын гомер, саулык, тазалык, бәхет, күркәм холык теләү мотивларын ишен алган исемнәр татар исемнәре сүзлегенең я хәрефенә караган бүлекчәсендә күп очрый. Әлеге мотивлар еш кына яхшы, яшь, ям кебек сүзләр аша белдереләләр. Элек төрки халыкларда шул исәптән татарларда яхшы бай, яхшы бикә, яхшы гөл, яшь булат, яшь тирәк, ямбәк, ямбакта кебек исемнәр популяр булган. Бу бүлекчәдән сирәгрәк очрый торган тагын 1-2 йола исеменә тукталып үтик. Ябалак. Татар халык әкиятләрендә ябалак бәхет китерүче кош. Бу кошның атамасы ир баланың бәхетле булуын теләп исем итеп кушылган. Казан татарларындагы Ябалаков фамилиясе әнә шул исемнән килә. Якут, якут ташы, яхынт. Урта гасырлар медицинасында якут ташы күп төрле авырулардан дәвалый торган шифалы таш булып саналган. Шушы таш исемен йөртүче кешегә дә авыру тими дип ышанганнар. Ялгаш. Бу исем 2 төрле мәгънәдә файдаланылган. Беренчесе ялгаучы, ягъни ата-ана гомерен дәвам иттерүче, ялгап алып китүче. Моннан тыш берсе артыннан икенчесе булган нәүбәттәге балага да шушы исем кушылган.
Yangalış, yangılış. Bu isim yan, jaya hem kılıç sözleri koşulmasından turgan halda salavat köpür degan ma'noni bildirar. Burungi türkiler salavat köpürün jaya kibik bugilgan kılıç qaqshatib, yangalış deb ataganlar. Qaybir türki tillerde yangalış sözü hazırda salavat köpürü ma'nosida kullanıla. Tatar tilinde ol Yangalıçev, Yingalıçev kibik familiyalerde saklanıp kelgan. Nihayet Tatar isimleri sözlegenin bugün kuzatilgan bölükçelerindeki yanga isimler turunda bir neçe söz. Alar san yağından köp tugil. Mesela Yunir, Rus tilinden kirgen isim. Yuni revolüsyoner sözlerinden kısaltılıp yasalgan. Yazgül, yazgülüm, yalqın kibik yanga isimler Tatar tilinin üç sözler negizinde yasalganlar. Alarning ma'nolari baribizga da yaxshi anlaşıla. Hazır Sovet Türkologiyası jurnalının şirattағы sanına күзәтү тыңлагыз. Журнал Башкорт Дәүләт университетының татар теле һәм әдәбияты кафедрасы доценты Радик Сибагатовның гади җөмләдә ярым предикатив төзелмәләр дигән мәкаләсе белән ачыла. Автор ияршин хәбәрләр дигән төшенчәгә аңлатма бирә, төрки телләрдә аның кулланылышын күрсәтә. Ул кулларын силти-силти килешсез итеп йөгерә дигәндә, хәбәр итү йөгерә сүзе белән генә түгел, бәлки аңа бәйләнешле булган силти-силти сүзе аша да башкарыла. Бу күренешне ияршин хәбәр дип атыйлар. Радик Сибагатов төрле фигыльләр белән белдерелгән шундый кисәкләргә тукталып, әһәмиятле фикерләр әйтә һәм кайбер нәтиҗәләр ясый. Элек-электән төрки телләр, алынма сүзләр һәм кушымчалар белән байыганнар. Ташкент шәһәреннән Хылмурадов үзбәк телендә алынма рәвештә сүз ясалу үзенчәлекләренә туктала. Бу күренешне тарихи яктан бәяләп автор үзбәк телендә гарәп, таҗик, рус һәм көнбатыш Европа телләре аша кергән кушымчалар һәм шуңа охшаш берәмлекләрнең тоткан урынын билгели. Сүзнең ахырына өстәлгән мондый күренешләр татар телендә дә күп очрый. Мәсәлән, гарәп-фарсы йогынтысында телдә урын алган сүзләр шуны күрсәтә. Гөлстан, китапхана, хәйләкәр, сәүдәгәр, җанвар һәм башкалар. Сүзнең алдындагы кушымчаларга мисал бихисап, биниһая, сәрхуш, хушсыз һәм башкалар. Шулай ук автор ректорат, механизатор, реализм, гимнастика кебек интернациональ сүзләрдәге кушымчаларга да тукталып үтә. Моның белән бер рәттән авточана, контркөч, микродөнья, ультракызыл, моно-катлам кебек сүзләрнең тарала баруы һәм гомумән интернациональ атамаларның артуы турында әйтә. Мисалга ул рус-үзбәк медицина сүзлеген ала. Авторның күрсәтүенчә андагы 11,000 сүзнең 7,852-се, ягъни 70% рус һәм көнбатыш Европа телләреннән кергән. Шибахсырдан Сергеевның чуваш һәм башка төрки телләрендә к һәм п авазларының чиратлашуы турында кызыклы мәкаләсе бар. Мәсәлән, без икмәк һәм ипи дип сөйлибез. Яки кичкенә сүзенең кайбер төбәкләрдә пиштик рәвешендә әйтелешен ишетәбез. Бер караганда гади булып тоелган бу күренешләр төрки телләрдәге тарихи бәйләнешләрне ачыкларга ярдәм итәләр. Үзләренең чыгыш ягыннан икмәк, ипи сүзләре бер үк тамырга барып тоташа. Анда к һәм п авазларының күчеше җирлегендә кайбер үзгәрешләр туган. Төрки телләрдә бу күренеш айрым бер закончалыкны тәшкил итә. Шул нигездә тарихи яктан борынгы тел үзенчәлекләрен аңлатырга мөмкинлек туа. Журнал элек иҗат ителгән төрки язма ядкарларны һәм аларның телен өйрәнүгә зур игътибар бирә. Бу санда Мәскәү галиме Әмир Нәҗип 14нче йөздә Төньяк Һиндстанда, Дели солтанлыгында Бәдретдин Ибраһим тарафыннан төзелгән төрки-фарсы аңлатмалы сүзлеге турында яза. Бу сүзлекне 1965 елда Ленинград галиме Баевский Ташкентта фарсы кулъязмалары арасында таба. 13-14 йөзләрдә Һиндстанда да төрки халыклар яши. Сүзлек шул Һиндстан төркиләренең телен чагылдыра.
Сүзлектәге хәзинәне автор мәгънә ягыннан төрле төркемнәргә бүлеп карый. Мәсәлән, тугандык, кардәшлек атамалары: ата, ана, эне, угыл, кыз, килен, балдыз, еңгә, ага, шундыйлардан. Кеше агзалары белән бәйләнешле сүзләр: үпкә, аяк, ирен, бот, буен, муен мәгънәсендә. Терсәк, тырнак, тел, сач, тамыр, карак, күз мәгънәсендә. Кул, карын, кан, кирпек, талак, борын, багыр, бавыр мәгънәсендә. Йөз, арка, алын, маңгай мәгънәсендә һәм башкалар. Кеше һәм аның эшчәнлегенә караган сүзләр: сүз, баг, ин, ияр, батман, балта, түшәк, тезген, чадыр, чатыр мәгънәсендә. Кашык, кибет, кирпеч, дигән, кибетче, сатучы, тарыхчы, крестьян мәгънәсендә. Ил, улус, чирик, гаскәр мәгънәсендә. Сыбызгы, тамга, хатын, карый, карт, кыллык, юрган һәм башкалар. Бу сүзләр хәзерге татар телендә дә киң кулланыла, димәк алар күптәннән халык теленең төп байлыгы булып санала. Журналда шулай ук төрки телләренең аңлатмалы сүзлегендә күп мәгънәле һәм амоним сүзләрне бирүгә, үзбәк телендә заман формаларының синонимик мөнәсәбәтенә, Азәрбайҗан телендә җанлы сөйләм теленә, уйгыр телендә иренләшү мәсьәләләренә багышланган төрле шәһәрләрдән килгән мәкаләләр бар. Рецензиялар бүлегендә Азәрбайҗан теленең лексик стилистикасы, бараба татарларының теле, рус карачай сүзлегендә иҗтимагый сәяси терминология дигән китапларга бәяләмәләр, юбилейларга багышланган мәкаләләр бирелгән. Советская тюркология журналының бу саны СССР төзелүенең 60 еллыгына багышланган Совет комитеты тюркологларының пленар утырышы турында хроника белән төгәлләнә. СССР халыклары үз телләре турында. Найри Зарьян, әрмән шагыйре. Туган телем. Хезмәттә, җырда мактаулы урын алсын туган телем. Горур таулар моңы булып яңгырасын туган телем. Кыялардан шаулап ага, шыганагы гасырларда, килер көннәргә дә шулай агып барсын туган телем. Үз иле кебек олы ул, ата-бабам асылы ул. Бездән соң да мәртәбәле булып калсын туган телем. Бирелмичә давылларга, буыннардан буыннарга юл күрсәтер йолдыз булып мәңге янсын туган телем. Кара еллар арасында мөмкин иде адашырга. Факел кебек дөрләп янып эндәшсә дә туган телем. Кумга сүнгән су шикелле минем халкым бетәр иде. Безне бөек Ленин белән бәйләмәсә туган телем. Яңгырый бар тавышына азат телләр арасында, шарлавыктай шаулап ага дошманнарга үч булып, мәңгелек кояш астында яңгырасын бездән соң да, җырда, хезмәттә олылыйк, ялтырасын кылыч булып. Сез тел күрке сүз дигән тапшыру тыңладыгыз. Аны әзерләүдә филология фәннәре докторы профессор Вахид Хаков һәм филология фәннәре кандидаты Хуҗи Мәхмүтов катнашты. Тапшыруның редакторы Рөстәм Фәйзуллин, тавыш операторы Асия Бикбау. Алып бардылар Рим Кәримов һәм Камал Саттарова. Сездән хатлар көтәбез, кадерле дуслар. Безнең адрес Максим Горький урамы, йорт номеры 15, әдәби-драматик тапшырулар редакциясына.